Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгадaba кайбер темалар турында. 15 кеше халак булды, калганнар авыр хәлдә. Ижевскның 88-нче мәктәбендә фаҗига булды. Аларны көчле алкышлар һәм исән-сау кайту теләкләре белән озаттылар. Чаллыда мобилизацияләүчеләрнең беренче төркемен Казанга җибәрделәр. 3 көн эчендә барысында эшләп бетергә кирәк. Чаллыда күп фатирлы йортларга җылылык бирү башланды. Яңалыкларны Удмуртиядә булган күңелсез вакыйгалар белән башлыйбыз. Фаҗига Ижевскийның 88-нче мәктәбендә булды. Дәрес вакытында Ират сыйныфка бәреп керә һәм ут ача. Тикшерүчеләр атучының шәхесен ачыкладылар. Ул 1988 елда туган, бу мәктәпне тәмамланган егет булып чыга. Соңгы мәгълүматларга караганда, гадәттән тыш хәл нәтиҗәсендә 15 кеше үлгән, аларның күбесе балалар. Чаллы һәм Казан табиблары зыян күрүчеләргә ашыгыч ярдәм күрсәтү өчен Ижауга очлар, толырак калдагы материалда. Бу кадрларда Ижевск халкы кичергән куркыныч хәлләр фаҗига иртә белән була. Башлангыч мәгълүматларга караганда, 88-нче мәктәпне тәмамланган Ират каравылчыны атып, аннары бер сыйныфка кергән һәм балаларга ут ачкан. Башка кабинетлардан укучылар һәм укытучылар үзләрен саклау чараларын күргән. Гадәттән тыш хәл урынына барлык ашыгыч хезмәтләр җыелды. Нәтиҗәдә ут ачучы үз-үзен атып үтерә. Чаллы башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, мәгариф учреждениеләренә керү режимы көчәйтелгән. Гадәттән тыш хәл вакытында нишләргә икәнлеге буенча хезмәткәрләр белән инструктажлар, гамәли укыту күнекмәләре үткәрелә. Во всех образовательных учреждениях города установлено видеонаблюдение по периметру зданий, система речевого оповещения, электронные замки. Имеются кнопки тревожной сигнализации, работающие в круглосуточном режиме. Произведена замена ограждения. Ведется работа по обеспечению охраны образовательных учреждений сотрудниками ЧОП. Исегезгә төшерәбез, соңгы шундый ук фаҗига узган елның май айында Казанда булды. Ул чакта шулай ук гимназияны тәмамланган егет укытучылар һәм укучыларга ут ача. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллы ТВ телеканалы редакциясе халак булганнарның туганнарының һәм якыннарының кайгыларын уртаклаша. Ижевск, без сезнең белән. Аларны көчле алкышлар һәм исән-сау кайту теләкләре белән озаттылар. Безнең өчен алар хәзер үк инде чын батырлар. Чаллыда мобилизацияләнүчеләрнең беренче төркемен Казанга җибәрделәр. Чара энергетик мәдәният йорты янында узды. Мәйданчыкта сугышчыларның туганнары, хезмәттәшләре, дуслары җыелды. Бирегә шулай ук шәһәр мэры Наил Мәгдиев тә килгән иде. Защищать Чаллыны и Россию. Туган шәһәрен һәм Россияны якларга 74 кеше китте. Аларны өлешчә мобилизацияләү кысаларында чакырганнар. Бу беренче төркем. Аларны затучы дуслары, туганнары, хезмәттәшләре күз яшьләрен яшермәде. Ну, Родина сказала, надо, значит, надо будет. Деды, прадеды ходили, мы тоже должны. Патриотизм. Ну, думаю, месяц за 2, за 3 там все закончить, да домой к родственникам поехать. К маме, к жене, к детям. Это твой долг, тем более в таком неспокойном мире в данный момент. Просто для меня это честь пойти туда по своему желанию, тем более по повестке. Я вернулся с армии меньше года назад, пошел на срочную службу тоже по своему желанию. Ну, тревога уж, естественно, на душе, как бы непонятно, что там будет, куда попаду, в принципе, только из-за этого. А так настроение, в принципе, нормальное, боевое, как бы не грустим. Чаллы мэры Наил Мәгдиев шулай ук мобилизацияләнүчеләргә ярдәм күрсәтте. Әйти, һәр сугышчыга 20 мең сум акча бүлеп бирелгән. 1 октябрьдан аларның балалары мәктәпләрдә бушлай ашаячак. Кроме этого, с 1 октября мы примем определенные решения в части абонентской платы за детские сады детей воинов, которые также служат в зоне специальной военной операции. Автошәһәрдән барлыгы 1200 кеше чакырылачак. Киләсе җибәрү 29-30 сентябрьдә планлаштырыла. Батырлар утырган автобусларны көчле алкышлар астында озаттылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Йоршолда күп фатирлы йортларга җылылык бирү башланды. Белгечләр билгеләп үткәнчә, эш этаплап алып барылачак. Бу җылылык челтәрләренең гидравлик режимын бозмас өчен кирәк. Эшлекле дүшәмбе вакытында да җылыту сезоны темасын читләтеп үтмәделәр. Толарак киләсе материалда. Күп фатирлы йортларга җылылык җибәрү башланды. Һәркемнең дә өйләрендә җылылык барлыкка килсен өчен берничә көн кирәк булачак. Шолы мэр Ноэль Мәгдиев билгеләп үткәнчә, бу юнәлештә тәүлек буе эш алып барылырга тиеш. Я не зря сказал 3 суток. Эту работу можно проводить и днем, и ночью. Ночью с особой осторожностью, днем в штатном режиме. Шулай ук Ноэль Мәгдиев аварияләрсез җылылык бирү өчен челтәрләрнең торышын тикшерергә кирәкле ремонт эшләрен башкарырга кушты. 26 сентябрьдә аның кушуы буенча көн ахырына җылылыкны торак фондның 25-30%, 27-се көнне 60-70% алырга тиеш, ә 3-нче көнгә бу эшне төгәлләргә кирәк. Готовы к принятию тепла. Управляющим компаниям с утра была дана телефонограмма о запуске тепла. Каждая управляющая компания отработает Статэнерго для соблюдения гидравлического режима города, так как одна теплосетевая организация. И в течение 2-3 дней, как вы сказали, будет подано тепло. Автоматика во всех домах работает, то есть она сама будет регулировать подачу тепла в зависимости от погоды. Гражданнарның бер мөрәҗәгате дә җавапсыз калмаска тиеш. Идарә итү компанияләре тарафыннан җитешсезлекләр ачыкланса, аларны тиз арада хәл итәргә кирәк. Ноэль Мәгдиев сүзләренчә, барлык эшләр дә гражданнар белән диалог режимында үтәргә тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. 16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос» Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского». Внимание, садоводы! С 27 сентября по 1 октября пройдет выставка-продажа от новосибирского питомника. В ассортименте новые сорта малины, крупноплодная клубника, низкорослые яблони, груши, чеснок на посадку и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов в ВЦ «Экспокама». Синий трактор едет к вам! Музыкальная интерактивная сказка. Максимум игр под любимые песни синего трактора. 4 октября. ТК «КамАЗ».